Чираттагы кытлау сәламебез Урта Терешка авылында менә инде 50 ел бергә кулга-кул тотынып, пар күгәрченнәрдәй сыкланырлык гомер юлы үтүче мөхтәрәм пар Арифуллиннар гаиләсе Расим Зиннатуллович һәм Зәкия Сабировнага ача. Алтын туйлары белән ихластан аларны улы Вәсим, киленнәре Гөлфия, оныклары Альбина, тормыш иптәше Рушан, Алина, Регина, Руслан, оныкчалары Сабрина һәм кода-кодагыйлары котлыйлар. 1968 елны бер-бересен очратып, 2 елдан соң безнең газизларыбыз гаилә коралар. 1971 елны аларның беренче уллары Вәсим дөньяга аваз сала. 1976 елны икенче уллары Илгизлары туа. Гомере буе шушы балалары өчен алар кичләрен кызганмыйча хезмәт итәләр. Әниебез колхозда сыер савучы була. Әтиебез төзүчелек һөнәрен үзләштереп, районыбызның иң булдыклы төзүчесе булып хезмәт итә. Гомер юллары узу, әлбәттә, тиез кыр аркылы узу гына түгел. Күп авырлыклар аркылы үтәргә туры килә аларга. Язмыш дигәннәре бер утта яндырып, бер суга салса да, алар икәү бергә барысын да җиңеп чыгарга өйрәнгәннәр. Кызганычка каршы, язмыш аларны балаларын югалту кайгысы белән дә сыный. Уллары Илгизне җирләү бик авыр кайгы булды барыбыз өчен дә. Ләкин әти-әниебез Худайдан язганны барыбер күрергә сиңа дип сабыр кылып, безгә үрнәк күрсәтеп алга атлыйлар. Бүгенге көндә аларның 4 оныклары, 1 оныкчалары бар. Авылда бар халык та аларны яратып хөрмәт итә. Кода-кодагыйлары белән дә алар туганнар сыман аралашып яши беләләр. Кадерлеләребез безнең. Алтын көздә алтын туегызны каршылыйсыз. Ярты гасыр гомер бергә инде сез. Бу безнең өчен олы горурлык. Алтын туй еллар сынавына бирешмәгән олы мәхәббәтнең чагылышы ул. Ярты гасыр гомер бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныч кирәк. Сезнең хәер-фатихагыздан башка без бүген дә бер эшебезне дә башламыйбыз. Сезнең дугалар безгә бу тормышта яшәргә ярдәм итә. Раббым алда да сез бер-берегезгә терәк, кирәк булып, озын, гыйбадәтле гомер кичерегез. Без сезгә барысы өчен дә рәхмәт укып, түбән генә алдыгызда баш иябез. 50 ел кулга-кул тотынып, пар былбылдай гомер итәсез. Бер-берегезгә аумас терәк булып, гомер йомгакларын сүтәсез. Бүген сезгә карап сокланабыз, сезгә ихтирамыбыз арта. Сез лаеклы парларның иң гүзәле, шуңа күңел сезне ярата. Безнең өчен пар йолдызлар булып, күңел күгебездә яныгыз. Кайгы сагышларны һич күрмәсен мәрхәмәтле олы җаныгыз. Җирдә яшәү сынау бит ул диләр. Авырлыкны бергә җиңдегез. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, алтын туегызга җиттегез. Ходай биргән олы бүләк бит ул. Тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне-иңгә терәп үтүләр. Тормыш йөген бергәләшеп тарту, ямьләндерә яшәү мәгънәсен. Шатлыклар да, әрнеп елаулар да бергә кичерелгән. Һәммәсе. Кем сокланмас сезгә карап бүген. Субханаллах, күзләр тимәсен. Ходай сезгә үзе ярдәм иткән, сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек ныклы юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Насып булсын бала, оныкларның игелеген сезгә күрергә. Һәм безгә дә Ходай язса иде, бриллиант туегызга килергә. Хөрмәтле Расим Зиннатуллович һәм Зәкия Сабировна, алтын туегыз котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кирәк түгел алтын көмеше дә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти янда олы бер терәк.
Bu dünyada ağırlıklar көрмейік, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Bu dünyada ağırlıklar көрмейік, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән юкка чыга ару талулар. Сый-хөрмәтле өстәл яннарында ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Bu dünyada ağırlıklar көрмейік, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Bu dünyada ağırlıklar көрмейік, яшәр өчен безгә сез кирәк. Ходай сезгә озын гомер бирсен, урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен дуаларга булган, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Bu dünyada ağırlıklar көрмейік, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Bu dünyada ağırlıklar көрмейік, яшәр өчен безгә сез кирәк. Bu dünyada ağırlıklar көрмейік, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез